Дәвам итәбез. Бүген үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен якташыбыз, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Кушаева Мәрьям Умәр кызы каршылый. Аны әлеге тантаналы бәйрәме белән ихластан кияве Наил, кызы Динара, оныгы Амир, кодасы Рәшид һәм кодачасы Венера кытлылар. Безнең якыныбыз 55 ел элек Иске Кулатка бистәсендә дөньяга аваз салган иде. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң язмышын бухгалтерия белән бәйли. Башта урта махсус уку йортын, аннары финанслар һәм кредит белгечлеге буенча Ульяновск дәүләт техник университетын тәмамлый. Нигездә хисапчы булып эшли. 2010 елдан бүгенге көнгә кадәр Иске Кулатка районы муниципаль берәмлеге хакимиятенең баш бухгалтеры вазифасын үти. Матур гаилә корып әтиебез Кушаев Марс Нәбиулла улы белән 2 сөекле кызларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенгесе көндә инде ул 3 онук әбисе. Кадерлебез, сине күркәм юбилеең белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Әни, бөтен гомерең үзеңнең туган җиреңә, авылыңа намуслы хезмәт итүгә багышладың. Эшне, бөтен күңелеңне, чын барлыгыңны биреп башкара беләсең. Шуңа да зур хөрмәткә лаек син. Акыллы, сабыр, һәр кешегә игътибарлы, ярдәмчел, киң күңелле, йомшак, михрибанлы, олы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың, авылдашларың арасында абруең зур синең. Рәхмәт, әни. Әти белән безне яхшы кешеләр итеп сөеп үстердегез. Тормышта күпләргә үрнәк гаилә корып, яшәү өчен көч биреп яшәдегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, бөтен гомереңне балаларым, туганнарым дип өзелеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең күңел җылысын һәр кемгә дә җиткерәсең. Төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Кунакчыл йортыбызда һәр вакыт тәмле ризыклар әзерләп, мул табын белән, кем генә килсә дә елмаеп каршылап, ихтирам күрсәтеп, озатып каласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның терәге, таянышы булып, озак еллар бергә яшәргә язсын. Саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән, әтиебез белән бергәлектә безнең уңышларыбызга куанып, шатланып яшә. Дөньядагы иң изге, иң кадерле кешебез. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтлебез шушы язмышка. Рәхмәт, әни, тормыш бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы кеше булуыңа. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа гомергә. Чәчләреңне әни шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын. Кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Яшик әле әни бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә матур гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын. Кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә, утын сүндермичә, балаларың үскән ояның. Кадерле кодагый, без дә балалар теләкләренә кушылып, сине юбилеең белән котлыйбыз һәм бүтән йортыгызга кайгы хәсрәт кермәвен телибез. Оныклар бәхетенә куанып, алда да аралашып яшигәле. Кода белән икегезгә тигез гомерләр насыйп булсын. Котлы булсын кодагый, бик матур туган көнең. Бигрәкләрдә матур итеп хатын-кыз булган көнең. Исәнлегең, иминлегең, бәхет шатлыгың артсын. Бар борчу мәшәкатьләрең зинһарчы артта калсын. Кадерле Мәрьям Умәровна, якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Uzan күпме гомерләр, узса да күп
күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә. Бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп. Тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә. Җитче әнием, син йөзгә юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр.